Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Калинин урамындагы колодецтан екі райондагы колодецка поступать ите. И аннан бүтін линияны тутырып бітіргеш, аннары подвалларга тула. Ис һәм дымға нұқта куйылырмы? Больничный 5 адресы буенча яшәүчеләр коммуналь авария нәтиҗәсеннән интегән. Кулга алырга тырышабыз икән, шуңа күрә җырчылар чыккачтан без аларга хәтта әйтәбез, дулкынламагыз, без үзебездә шундый ук сезнең кебек гади кешеләр дибез инде. Әлмәтнең алтын тавышы. Луч телекомпаниясе проектының 3-нче сезоны төшерелде. Бүгінгі күнге менің 30-лап ярышта катнашканым бар инде. 100ләгән медалем бар. Тимер ихтыяр. Әлмәттә милли пауэрлифтинг чемпионаты узды. Безнең телекомпаниягә кабат ярдәм сорап әлмәтлеләр мөрәҗәгать итте. Больничный 5 адресы буенча яшәүчеләрнең шишелмәгән мәсьәләсе аларга тынычлык бирми. Коммуналь авария нәтиҗәләрен халык үз фатирларында сизә. Сасы ис һәм дым. Йортта яшәүчеләрнең проблемасын хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова да күреп кайтты. Больничный урамы 5-нче йортта яшәүчеләр безне инде 2-нче мәртәбә әлеге йорттагы проблемаларын сөйләргә чакыралар. Әлеге йортның подвалы тулы су. Һәм халык әйтүенчә, аларга идарәче оешма да, водоканал хезмәткәрләре дә бу проблеманы чишүдә ярдәм итмиләр. Кадрлардан күренгәнчә, күп фатирлы йортның подвалы тулысынча диярлек су астында. Бу су гына түгел, йөзләгән кеше яшәгән өй нигезенә һәм сәламәтлегенә куркыныч. Тәлгать Газизов безне бу күп еллык проблеманы төшерергә чакырды да инде. Аның бу йортта кызы яши. Тыныч яшәр өчен уңай шартлар кирәк, дип борчыла ул. Безнең уйлавыбызча, бу су килә Калинин урамындагы колодецтан екі райондагы колодецка поступать ите. И аннан бүтін линияны тутырып бітіргеш, аннары подвалларга тула. Алмазия Фатхулина бу йортта 2017 елдан бирле яши. Хатын кызның фатиры беренче катта булганлыктан, ул көндүздә төнләдә начар истән интегән. Әлеге ис подвалдан килә ди ул. Мен менә 17нче елны көскәне килдем, мен менә бу 1-2 ел бик әйбәт подваллар. Запахы да юк, ни шундый чиста дип неттем. Подъездлар исе юк дип. Менә бу 2 елда менә запах үйләрдә менә шул каяндар кайтып керсәң, уже запах, тизрәк тәрәзә форчканы ачып атырга кирәк. Халык подвалны су басу торак фондын эксплуатациялау нормаларын бозу дип саный. Тәлгать Газизов фикеренчә, канализация люкы тула һәм линия буенча су кире өйгә, төгәлрәге подвалга ага. Шуңа күрә алар иң элек проблема турында хәбәрне водоканалга хәбәр иткәннәр. Без дә үз чиратыбызда алардан җавап алырга тырыштык. Водоканалның баш инженеры Руслан Паймухин безгә бу йортта аларның өлеше буенча барысы да нормаль дип җавап кайтарды. Аннары бу сорау белән без идарәче оешмага бардык. Әлеге йортның подвалында су бар икәнен без беләбез. Әлеге су барлыкка килү вакытлыча сезонлы һәм карның актив өрүе белән бәйле. Су структураның кимчелекләре түгел, дымлы туфрак һәм нигез аша үтеп керә. Башка вакыт подвал коры булуы бу йортны саклауда техник бозулар юклыгын раслый. Хәл контрольдә һәм су басу тәмамланганнан соң подвалны киптерәбез. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Луч телекомпаниясендә яңадан музыка тавышы. Бу атнада Әлмәтнең алтын тавышы телевизион проектының 3-нче сезоны төшерелде. Җырчылар үзләренең вокал мөмкинчелекләрен күрсәтер өчен төшерүләргә килде. Укытучылар, инженерлар, эшмәкәрләр, студентлар. Монда аларның барсында җырга булган мәхәббәт берләштерә. Һәрбер номер алар өчен кечкенә генә тормыш, жюри өчен бик катлаулы бурыч. Тембрны да, артистизмны да бәяләү. Телекомпания өчен юбилей елында профессионал булмаган җырчылар бәйгесе беренче тапкыр яңартылган форматта. Жюринең шәхсән катнашу белән узды. Алар арасында Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Рәйсә Кашапова, музыка клиятының вокал сәнгате бүлеге мөдире Әлфия
Әлфия Нургалиева. Шулай ук Рафаэль Төхвәтуллин исемендәге премия лауреаты җырчы Раилә Маннанова бар. Әсәрләренең мәгънәви өлешен шагыйрә, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы Рафаэль Төхвәтуллин һәм Сәҗидә Сөләйманова исемендәге премияләр лауреаты Нәфисә Сабирҗанова бәйләде. Дулкынлануларын аңлыйм. Чөнки мин үземдә үзешчән җырчы, сәхнәгә чыгар алдыннан инде һәр вакытта да тәндерелти, тавыш бетә. Менә шуңа күрә кулга алырга тырышабыз бит, шуңа күрә җырчылар чыккачтан без аларга хәтта әйтәбез, дулкынламагыз, без үзебездә шундый ук сезнең кебек гади кешеләр дибез инде. Шушындый бәйгеләр уздыру безнең шәһәр күләмендә Луч телекомпаниясында үткәрү бик яхшы гамәл бу. Безнең бит инде бер кеше каршында да җырлый алмаган, чыга алмаган җырчыларыбыз күп, яшьләр бар. Үзешчән булып җырлыйсы килгән җырчыларыбыз бар. Менә аларга шушындый мөмкинлек тудыру, кешеләргә күренү мөмкинлеге тудырган өчен дә без бик рәхмәтле Луч телекомпаниясына. Сайлап алу этабын Әлмәттән һәм Әлмәт районыннан 25 җырчы узды. Бары тик тере тавыш, минус фонограммасы һәм үзеңне күрсәтү өчен 4 минут. Сәхнәдә безнең телекомпания безгә инде таныш булган йөзләр. Алар Алтын тавыш проектының элеккеге сезоннарының катнашучылары. Бу елда үзләрен сынап карарга булдылар. Ә бу исә, минемчә, проектка чын тугрылык. Җиле белән серләшкән каеннар, яңарта яшелегем хисләре. Конкурсантлар арасында Ләйсән Латыпова да бар. Алтын тавышта ул икенче тапкыр. Былтыр икенче урын яулаган булса, быел да үзен сынап карарга була. Музыкаль белеме булмаса да, татар җырларын яратып, татар моңына гашыйк булып яши. Әтисе үзлектән баянда уйнаса, әбисе дә гомер буе җырлый икән. Иң кызыгы шул вакытта иң җаваплы өлеше шул съемка вакытында шул ук вакытта менә утыручы жюри әгъзаларының булуы. Минем өчен бу көтелмәгән булды. Әмма үземне кулга алырга тырыштым һәм җырлап чыктым. Әмма дулкынлану инде башка елдагыдан ныграк булды шул сәбәпле. Ничек килеп чыкканын инде ахырда үзебез карарбыз аннары бергәләп. Ә булай инде ничек тоям, шулай җырларга тырыштым. Проект тарихында беренче тапкыр жюри әгъзалары турдан-туры студиядә эшләде. Чыгыштан соң ук үз киңәшләрен биреп, башкаруга анализ ясадылар. Төшерү көненең йомгагы финалчылар унарлыгы билгеләнде. Ләкин тагын бер җырчының язмышы сезнең кулда, хөрмәтле телевизор караучылар. 17 һәм 18 апрельдә безнең ВКонтакте төркемендә халык тавыш бирүе узачак. Шул вакытта нәкъ сез тамашачылар симпатиясе призы иясен сайлыйсыз. Әлмәт Татар дәүләт драма театры үз тамашачысына чираттагы премьерасын тәкъдим итте. Бу юлы ул Динә Сафинаның театр өчен атап язылган пьесасы буенча Иске өйдә җил йөри спектаклен куйды. Спектакльнең режиссеры Сәрдар Тагировский. Дәвани аппак эчке күлмәге өстенә халатын салды. Ой, икән кулыннар ызгы, матур, аппак. Мин кулыннар күлмәгенә күрәм, чөнки Премьера һәр театр коллективы һәм театр сөюче тамашачылар өчен үзгә тантана. Һәркем дулкынлана, һәркем үзе өчен яңа кичерешләр ачарга тели. Иске өйдә җил йөри спектакленең режиссеры Сәрдар Тагировский бу эшкә дәү-әнине сагынып алындым ди. Шуңа күрә Иске йорт аның өчен күңеленә якын иң җылы хатирәләрне сыйдырган. Для меня старый дом – это то место, куда я не мог приехать после детства. Я ведь жил в других странах, поэтому для меня старый дом это тело давани, это тело семьи, это тело детства. Для меня старый дом это потерявшееся место, куда я никогда не могу вернуться. Для меня старый дом это сундук, которого я нашел тогда, когда после 30 лет приехал первый раз.
Спектакльне куючы команда исемнәре билгеле затлар. Рәссам Алан Сайман, костюм буенча рәссам Дина Тарасенко, ут буенча Евгений Гансбург, Борысының да Әлмәт театрында эш тәҗрибәсе бар. Пластика буенча режиссеры Нурбәк Батулла өчен бу спектакль тамашачыга якынаю максатына бер адым булган. Миңа ошады Сәрдәрнең үзенә куйган максаты һәм безгә командага куйган максаты ул ничектер тамашачыга таба адым ясап карау, тамашачыны аңлап, тамашачы зәвыгына туры китереп карау максаты иде. Миңа да бу максат бүгенге көннәрдә бик якын. Ул шуннан бирле торамы? Тора иде. Көйләп карамадыгызмы? Барып чыкмады була иде. Ташларга да пул бармады. Син истәлек бит ул, карагыз әле. Театр коллективы премьераны яшь буынның сойлау алдында калуы турындагы заманча драма дип билгели. Дәвәниләр үлгәннән соң бу рольдә Татарстанның халык артисты Роза Салихова 3 онук бала чаклары узган йортка кайта һәм 3 төрле дөресек белән очраша. Олы апалары үткәннәр турында хатирәләрне кадерләп саклый. Аны Татарстанның атказанган артисткасы Мәдинә Вайнуллина башкара. Шулай ук республиканың атказанган артисты Динар Хөснетдинов уйнаган ир туганнары акчаны киләчәктә файдалану өчен йортны сатырга тели. Бу безнең заманда әледән-әле очрый торган гадәти вазгыять. Араларында әлбәттә ике якны да аңларга тырышкан туганнары да була. Спектакльдә бу Диләрә Ямаева башкаруында кеше туганнары Мәликә. Аның да үз бурчлары чагылыш таба. Туташ әнисе урынына калып үстергән апасы канаты астыннан чыгарга омтыла, үз хыялларына тартыла. Спектакльдәге тагын бер образ апалары Алиянең тормыш иптәше Илнур. Аны республиканың атказанган артисты Илсур Хайретдинов башкара. Һәр вакыттагыча Илсурга хас осталык башка образларын кабатламый торган төсмерләрен табып эшләде ул аны. Кем молодец? Мин молодец. Кем молодец? Мин молодец. Спектакльдә куелышны аеруча җанландырып торган тагын бер образ бар. Бу һәр авылларда да була торган тыңгы белмәс, һич картаймас, бөтен җиргә дә өлгере, бөтен нәрсәдән дә хәбәрдар булган күрше апасы Фирдәвис. Мөгирәне ачып салу өчен режиссер бер юлы 6 актрисаны җәлеп иткән. Спектакль шәхес яралары, кешеләр арасындагы мөнәсәбәт кенә түгел, юкка чыгып барган авыллар хакында да. Туган нигезегез исәнме? Бүрәнә яракларына җил исәме? Туганым, күршем, газиз ватаным, исәнме? Нәрсәгә алыштырыр? Баршагызга да сәлам. Күптән күрешкән. Күптән. Танышыларыңызны белгәнем өчен гафу. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Йортның эштән бере минеке. Шуңа күрә телисеңме, теләмәсеңме, сиңа бармы мин белән сөйләшергә? Әлбәттә, Татарстан Республикасы Милли Пауэрлифтинг ассоциациясенең ачык чемпионаты узды. Көч спорт төрләренең элитасын җыйган турнир өчен тимер, ихтыяр һәм рекордлар бәйрәменә әверелде. Чара турында тулырак Алсу Нуриева материалында. Зур спорт вакыйгасы 163 атлетны берләштерә. Катнашчыларның географиясы киң. Татарстанның нефть башкаласына иң көчлеләр исеме өчен көрәшергә республика шәһәрләреннән генә түгел, күрше төбәкләрдән дә спортчылар килә. Когда очень долго занимаешься. Узак шөгыльләнгәндә, әлбәттә, үзеңнең нәтиҗәңне беләсе килә. Спортчылар шуңа күрә бирегә чыгыш ясарга килә дә. Кемдер разрядлар үтәргә килә, кемдер медальләр җыя. Һәрберсенең үзенең максаты. Кто-то медали собирает, есть такие тоже. Атлетлар яткан килеш авырлык күтәрү, станок тарту һәм штанга белән шүгәләп торуда үз көчләрен күрсәтә. Ярышта яшь буенча чикләүләр булмады. Иң кечкенә спортчыга 10, иң өлкән катнашчыга 85 яшь. Шулай ук мөмкинлекләре чикле булган катнашчылар да катнашты. Турнирның чын бизәге Нәзимә Закирова. 85 яшьлек атлет көч төрләре белән 4 ел шөгыльләнә. Аның 100дән артык медале бар. 2 ел эчендә ул 80 яшьтән өлкәнрәк хатын-кызлар арасында рус хабы дисциплинасы буенча иң яхшысы исемен яулап, Россия рекордлар китабына керә. Кичәгедәй беренче ярышларымны хәтерлим ди. Екатеринбургка чемпионат мира, дөнья чемпионатына бардык.
Шунда беренче мәртәбә 3 төр буенча чыгыш ясадым. Өчесендә дә алтын медаль алып, рекорд, дөнья рекорды куеп кайттым. Шуннан кирип киттем. Бүгенге көндә кадәр әле чыгып булмый. Бүгенге көнгә минем 30лап ярышта катнашканым бар инде. Йөзләгән медалем бар. Конкуренция дәрәҗәсе шиксез. Һәркем пьедесталдагы урынга нәкъ менә аның лаеклы булуын исбатларга теләде. Үзенең үҗәтлеге белән максатына Марат Галипов та ирешә. 15 яшьлек егет яткан килеш авырлык күтәрү буенча дөнья рекорды куя. Ярышта ул 110 килограмм күтәрә башлый һәм 3 тапкыр үзенең нәтиҗәсен яхшыртуга ирешә. Сначала пожал 110, уже объявили о номерном рекорде. Вышел он 120, объявили о номерном рекорде своем же. 130-135. Ярыш йомгаклары буенча гомум команда зачетында 3нче урында Сарман командасы, Әлмәт спортчылары 2нче. Җиңүче исемен Яршаллы җыелма командасы яулый. Иң яхшы атлетлар Сочида узачак Ачык Европа чемпионатында катнашу өчен җыелма команда составына керә. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Старт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.